Кеше китә, истәлеге кала. Кигән кием, йөргән эзләре. Җырлый торган җырлары кала. Нутык тотып әйткән сүзләре. Түзүгәне кала гомер буе. Алмагашы кала утырткан. Балалары кала. Өмет белән зур кешегә дип укыткан. Дуслары да кала. Душманнары көнгә ничә тешен кайраучы. Кояшы да кала. Болыты да. Сандугашы кала сайраучы. Болыннары кала. Тугайлары янган уты кала ширакта. Яздан, җәйдән, көздән, кыштан торган фасыллары кала ширатта. Китә кеше, истәлеге кала. Төсү булып кала балалар. Кемне никтер бик тиз оныталар. Кемне озак искә алалар.